Haq nohaq. Lyutsiya Abliyeva. Birinchi kesak. Гадәттә авылның түбән очында берәрсе тишкерсә, югары очында Ярханбикә дип куялар. Я булмаса киресенчә. Әгәр авылда бомбадан саклана торган чыкыр булып, шунда ике кеше төшеп серләшсә, үзләре чыкырдан чыкканчы сөйләшкән сүзләре ярты авылга таралмаса, бетте баш, китте Себер дигән сүз. Ягъни бернинди канунга да сыймый. Билләхи, авылның менә шундый үзенә генә хас тылсымы бар. Булды һәм булачак. Бу тылсым Аллаһның рәхмәте авылга нигез салынган көннән үк ачылып, елдан-ел ыстарып, шымарып яши бирә. Кайчагында ул үз кыйссаларына сыеша алмый, күрше авылларны да урап кайткалый. Алай гына да түгел. Калаларга да барып җитә. Ник җитмәскә, калаларда да авылдашлар яши. Алар да яңалыклардан хәбәрдар булып торырга тиешләр. Шунысын да әйтергә кирәк, хәбәрнең ничек, кемнәр аша таралганын беркем дә белми. Чөнки кемнән генә сорасаң да, "Юк, мин сөйләмәдем, белмәдем дә, күрмәдем дә" дип җавап бирәчәк. Монысы ташка язылган факт. Шуннан тылсым эше дими. Ни диесең инде? Калада эшләп йөргән Сәмәрәне ярты ел элек авылга кушылып беткән поселок хастаханәсенә табиб булып килгән Фәварис Кәримовның озатуын тылсымлы җил иртәнге 6-лар тирәсендә. Көтү киткән вакытны сак кына таратып узды. Авыл иртәнге сөт айыртканда аларның туй көннәрендә чамалап куйды. Әнигә сузарга кызның яше җиткән, бүгеннән тот та кияүгә бир. Егет тә 30-га җитеп килә. Институтны бетергәч, бу авылга эшкә килгәнче 3 ел Курган өлкәсендә эшләгән. Димәк, гаилә карарга әзме күпме, матди яктан да әзер дигән сүз. Тылсым хәбәрнең нигезен ныгыту өстендә әлбәттә Куптарай Гөлфирә бик күп эшләде. Төпчек кызын врач егеткә кияүгә бирсә, картлык көннәрендә кызы эчендә, үзләренең саулыклары эчендә кияләнми яшәрләр иде ләбаса. Дус-дошман арасында авыз тутырып, "Кызым врачта, тормышта" дип әйтүләре үзен итра. Тик менә Сәмәрәсе генә һаман институт дипломы ала алмый. Дөрес, авылда аны 2 ел элек укуын бетергән дип беләләр белүен. Тик читтән торып уку бүлегендә укыган Сәмәрә, кыйрыклары күп булу сәбәпле, быел да диплом яклый алмады. Тагын әнисе генә белгән бер сире бар әле Сәмәрәнең. Кызы гадәттәгедән соңрак кайтты. Әни кешеләргә генә хас эчке сиземләү хисе Гөлфирәгә хыянат итмәде. Сәмәрәсе әйтерсең 7 кат күккә күтәрелгән иде. Әниле кызның таңга кадәр сөйләшеп, сүзләре бетмәде. Икесенең дә тел төбендә бер әйбер. Туй кайчанрак була? Ярый, син ят инде балам. Мин сыер савып керим, көтү куарга сыңлыйм тагын. Үзем савам узатырмын, син ят әни, ял ит. Юк, дип сузды Гөлфирә. Бер көнгә кайткан ялыңда сыер савып азапландырырга язмаганны. Кирләр юып, иләрне җыештырып китсәң, шул җитә. Кызына каршы килүенең икенче бер сәбәбе дә бар иде. Көтү куганда күрше тирәләргә сер итеп кенә әйтәсе шатлыгы бар бит аны. Әнисе сарайга чыгып киткәч, Сәмәрә көзге каршына килеп буйсынын үлчәргә тотынды. Бер дә зарланырлык җирем юк, фигурам да Аллаһка шөкер. Күкрәкләрем дә башкаларныкыннан калышмый, дип уйлап куйса да, бүген беренче тапкыр классташ кызы Наҗиянең изелеп торган билләренә, тула аякларына көнләшеп карады ул. Күңелсез уйларны куарга теләгәндәй, кыска итеп кистерелгән чәчләрен куллары белән сыпырып алды. Аннан күзе иреннәренә төште. Бүтән рәвешен китереп, үбешәдә белә чуканчык. Иреннәрем һаман ут кебек яна, дип эчке бер ләззәтләнү хисе кичереп алды.
Тик булар гына аз иде Сәмәрәгә. Наз иркәләүләргә сусаган тәне басылмады аның. Шуңа күрә дә йоклап китә алмыйча пышыргаланып ятты. Сәмәрә бу очрашуны 3 ай элек чамасы әзерли башлаган иде инде. Хастаханәдә шәфкать туташы булып эшләгән Наҗиянең ялга кайткан сайын "Кайчан таныштырасың?" дип теңкәсенә тиеп бетте. Баһадирлардай төз гәүдәле, дулкынланып торган кара чәчләрен артка тарап куйган бик тә мөлаем бу егетне Сәмәрә беренче тапкыр клубта күреп калды. Ниһаять, җае чыкты. Наҗияләрдә аулак булмакчы. Бер коллективта эшләгәч, Наҗиягә Фәвәрисне аулакка чакыруның бер авырлыгы да булмады. Аулак инең ни икәнен ишетеп кенә белмәгән Фәвәрис каршы килмәде. Кемнәр була дип кенә сорады. Алдан килешелгәнчә, Наҗия аулакка йөргән егете Алмаз, Сәмәрә һәм Фәвәрисне генә чакырды. Башта дүртәүләп шәйләп алдылар. Наҗия белән Алмаз һава сулап керәбез дигән сәбәп белән аларны өйдә икесен генә калдырдылар. Ишектән чыкканда Наҗия: "Арып китсәгез, түрдәге йокы бүлмәсендә урын җәелгән" дигән сүзне дә кыстырырга онытмады. Анысы да Сәмәрә белән алдан сөйләшенгән иде. Тиз пешкән җимеш тиз чирей дигән әйтемне халык нәкъ менә Сәмәрә кебекләрне ачып бирергә ярдәм итәр өчен уйлап тапкандыр мөгаен. Кыз туганнары арасында иң чибәре генә түгел, иң дәртлесе дә булып чыкты ул. Апаларына егетләр ике ятып бер төшенә дә кермәгән яшьтә Сәмәрә бер дистә егетнең авыз суын кырытып өлгергән иде. Иң беренче тапкыр 6нчы класста очраша башлады ул егетләр белән. Мәктәптә аның бу тәртибен ышатмыйча, әти-әнисен берничә тапкыр директор янына әңгәмәгә дә чакырттылар. Тик Сәмәрә егетләр белән йөрүдән туктамады. Укуын яхшы билгеләренә генә алып баргач, укытучылар да артыгын бәйләнеп бармады. Шуның өстенә Гөлфирәнең кибеттә эшләве дә булышмый калмады. Бөтен әйбер дефицит заманда кемгә ялынып барасың? Эшендә шымарып беткән Гөлфирәне итәк астыннан гына кемгә ничек итеп, нәрсә бирергә иретеп торасы юк иде. Башка туганнары һөнәрчелек училищесы Клият белән генә хушлансалар, Сәмәрәнең институтка керәсе килде. Гөлфирә ничек итсә итте, кызын педагогика институтына кертү бәхетенә иреште. Тик Сәмәрәсендә генә уку кайгысы булмады. Беренче курстан ук егетләр белән типтерә башлады, кафе-рестораннарга чакыручы ир-атлар да табылды. Беренче сессиясын көч-хәл белән тәмамлап, читтән торып уку бүлегенә күчәргә мәҗбүр булгач, аны каладагы бер туган тиешле кешеләре үзе эшләгән оешмага секретарь-машинист китеп урнаштырды. Яшәргә тулай торактан урын да сөйләшкәч, Сәмәрә кала кызына әйләнде. Бүлмәдәш кызының еш кына бер туган апасында кунып йөрүе Сәмәрә янына авиация институтының соңгы курсында укыган Кадир исемле егетне яләштерде. Кунып төнеп йөрүләрнең нәтиҗәсе үзен озаклатмады. Җәй башында Сәмәрә үзенең авырга калганын аңлады. Ул моңа башта артык борчылмады да, чөнки үлеп яратам мин сине Сәмәрәм дип кабатлап торган Кадирның аңа өйләнәчәгенә шиге юк иде. Сәмәрә яңалыкны Кадир диплом алган киченә әйтте һәм башкача аны күрмәде. Кадирның башкалар тешләгән алманы кабасы килмәде. Әнисе Сәмәрәне бик каты ырышса да, ярдәменнән ташламады. Мондый эшләрне беркем сизмәслек итеп эшләргә кирәген аңлаган Гөлфирә калага юл тотты. Сәмәрәнең әтисенә дә, туганнарына да бу эшләрнең җыен да белдермәделәр. Кызым, үзеңне йөгәнлә. Тагын мондый хәлләр белән тупсадан атлап керәсе булма. Бәхиллегем юк, дип кат-кат тукыды Гөлфирә. Үзе авылга гына алып кайтып китәсе әллә бу баланы? Авылда тагын ни сөйләрләр? Дип тегеләйде. Булай да уйланды. Ир егетләргә ашый белә иде Сәмәрә.
Үзенә генә хас бер сөйкемлелеге белән тартты ул аларны. Тик шулай да Кадирдан соң 2 елга якын беркем белән дә очрашмады. Танышырга теләгәннәр арасында җанга якыны булмады. Үзенең күзе төшкәннәре буй җитмәслек югарылыкта булдылар. Итәгеңә карап аягыңны суз дигәндәй, Сәмәрә дә үз яшендәге егетләр яныннан ераграк йөрергә тырышты. Үткән елны хатыны белән аерылышкан бер ир белән әзрәк буталашып алдылар да, бераздан бер дәгъвасыз саубуллаштылар. Һәм менә Фәвәрис. Юк, ничек тә кулдан ычкындырмаска кирәк монысын. Фәвәрис тә ошатмады түгел, ошатты ул Сәмәрәне. Авылга кире кайтыр идеңме? Дип юкка гына сорады дисеңме ни? Сәмәрә болдыр күтәрмәләрен юып чыкканда, әнисе мунчаны томалап чыгып килә иде. Кызым, бераздан мунча әзер, беренче парга барырсың. Электричкаң китәргә дә 4 кенә сәгать калып бара. Әнәй, больничный алсам ничек булыр икән? Гөлфирә көтелмәгән сорауга ни дип тә җавап бирергә белми торганда, Сәмәрә үз тәкъдимен үзе кире какты. Юк, калмыйм, кирәк булсам да табыр. Эш телефонын кызык күреп кенә сорап алмагандыр. Әйе шул, юкка түгелдер. Миңа калса, Фәвәрис сине бик ошаткан булырга тиеш. Шулай сизә йөрәгем. Аннары кызым, 30га җиткән егеткә яшь кызлар бик барырга да тормый әле ул. Карт буйдак дип котлары оча. Сиңа ябышәчәк ул, ябышәчәк. Күреп торырсың.